Hayırlı irte Республика, hayırlı irte televizor karausu dostları var. 15 июльдә Бәлил районы Байым авылы янында икенче тапкыр Ер көсе халык даулаучыларының республика этно-мәдәни фольклор фестивале үтә. Шул сәбәптән студияла кунакта филология фәннәре докторы Салават Юлаев ордены кавалеры Розалия Солтангәрәева. Һаумыгыз. Һаумыгыз, хайырлы иртәләр. Күрүгә шатбыз. Кадерле достар, менә әйтеп кенә үтәм әле. Тура эфир телефоны гандар 295 92 шылтыратыгыз. Несен дигәндә бүген безнең һөйләшү темабыз шул тиклем кызыклы. Без бына эфирга тиклем һөйләшеп үзләребез бетмәне. Һораударыбыз күп, һезнең дә һораударыгыз булыр. Несен дигәндә бу сарага һез республикадан һәм ситтән багымсыларды, тел қырқауысыларды, дауылаусыларды, халаусыларды, халық табиптарын сақырған ғығыз. Иншалла. Сынлапта бик зор, бик яуаплы, бик кәрәклі, халыққа бик те кәрәклі майдан. Һәм бына Башкорт хатын-кызлар җәмгыяте етәкчесе Гөлнур Галинур кызының ошондай проектты ошолай масштаблы рәвештә алып китүе бик те кәрәкле, бик те халык көтеп алган гомумән тарихи күренеш. Тарихи кәрәкле. Нык кәрәкле һәм һәр вакыт без теләйбез уның дәвамы булһын. Шуның дәвамы булһын өчен, һәр вакыт көчле булһын өчен, һәр вакыт иснапта файдаһы булһын өчен, менә ошо Башкорт хатын-кызлар җәмгыятенең кемдер катнаша битебездә ярдәмчы булып, бер төптән нык теләктәш булып эшләйбез. Инде уң булһын бынаһыла. Амин. Ер котының ниндәй максаты һәм идеяһы нимәле? Ер коты ситтәнрәк башлайым халык үземдә. Бына без ер дип әйтәбез, ергә басып йөрибез. Ердің ияһе бар, ердің хуҗаһы бар. Ер бездән ярату көтә. Ер кешенән кадер көтә, яхшы хуз көтә. Бына элегелектән башкорттың шундай итагать юлаһы. Иртүк сыкканда тупха аша сыкканда. Бына бу фотлар былтырга сарыннан икән. Шулайды. Шулай микән. Гафу итегез, бүлдердем, ер коты бар. Ердің ияһе бар, коты бар. Һәм уны ризалату, уның менән һөйләшү, уга үзебезнең мөнәсәбәтте әйтү кәрәк. Шуга тупханан сыкканда уң аяк менән сык, кыйбла аягына сыгып, бына былтыргы күренеш, бына нинди матур команда уртагында Гөлнур Галинурна, бына ошо күренештәр имләү, халау, бына бул урыс әйткәндә точечный массаж дип әйтәбез, бер нөктәгә басып, энергия менән ярдәм итү һәм бында барыһын да әйтеп тә булмай, муллаларыбыз да бар, билдәле имселәребез, халаусыларыбыз, иншалла бына Фатиха биреп утырган акыл ияләре, аксакалдарыбыз, бұл инде 2 көн барган зур ошо майдандың кайсы бер күренештәре генә. Онда булу кирәк. Бына ошо күренеш ергә сәлам әйтү кирәк дигән һүз. Уң якка Ассаламу алейкум карап, Куддус хәдрәт сәлам дип әйтә, ул якка карап, Ассаламу алейкум Куддус хәдрәт, алдыңа карап, Ассаламу алейкум Куддус хәдрәт. Өстеңдә ерим, астыңда гүрем, исән һау йөрет мине ерим. Өскенә һүз, өскенә юл. Ни өчен Куддус? Элек башкорт ер тәңре дип һөйләгән. Уннан һуң дин менән килеп Куддус дигән һүз ул гарәп һүзеннән иң саф, иң изге дигәнде аңлата. Ер тәңреһенә Куддус дигән исем куша башкорт, әмма үзенең юлаһын дәвам итә. Сәламләй, астыңда гүрем ди, ягъни каберем минең астыңда, өстеңдә ерем, исән һау йөрет ди. Юлга сыкканда ла шулай кирәк. Шулай ук менә нидә, Удак-Тудак бала бәшнәк ярсыгы дигән бөек мәшһүр безнең эпосыбызда бәндә үзенә иш эзләй. Һәм куяндардан, бүренән, һаудан, барыһынан һорай, кем һуң иң изге зат? Уннан һуң ер-һау минең ер-һау йөрәк тибешем. Ер-һау минең төп ишем. Ер-һау атам төфе ул. Ер-һау беләгемдең көсе ул. Атайымдың төфе ул дип ергә эндәшә, ерде зурлай. Ердең ифкитмәле түгел, без әле аңлап бетмәгән кадерен әйтә.
һәм аңлай. Бына ниндәй эпостарыбыз бар. Шул ук вакытта ер менән тупрак башкорт аңында айырылгыһыз күренеш. Тупрак тураһында Бөек Шайхзада Бабич тупрак безнең аңыбыз, тупрак безнең затыбыз. Тупрактан калһак югала без барыбыз, югалырбыз барыбыз дигән нисә генә юллыклы бар. Яшь кенә кеше нинди мөгъҗиза, нинди хикмәт һәм үзебезнең байлыгыбыз икәнне аңлаткан, аңлаган һәм шуны шигырь менән әйткән. Ягъни тупрактан яралганбыз, тупракка кайтабыз дип башкорт. Һәм бездә генә түгел, бөтен төрки дөньяһында ана шундый ышану бар. Ышану түгел, аңлау. Хатта философия дип әйтәм. Ердең коты минең котым. Илдең коты ер коты. Ерһез калһаң, һин беркемдә түгел. Кешене ер яһай. Гумилев үз вакытында әйткән, человека творит земля. Башкортта ул акыл бик күптән яшәй. Кешене ер яһай. Бына шуны уйлап кына караганда, Яшәтә шулай. Яшәтәле. Кешене яшәтәле, яһай да. Яһай дигән һүз бына безнең Башкортстанда башкортты ошо ердең хуҗаһы ла, ошо ерде бәпләүсе, багусы ла икәне күренеп тора. Искитмәле ярата. Ошо ерен бирмәс өчен башын һалган нисә буаттар буе канын түккән. Икенче яктан, ошо Башкортстанга килеп, ошо башкорт ерендә яшәгән урысы, марые, суашы, татары, удмурты, улар барыгы башкортлашып бетте һәм уларда башкорт ментальность дип әйтәләр. Башкорт тотышы, башкорттагы тәрәнлек, башкорттагы философия килде уларга. Һәм улар үзләренең милләтен, безнең еребездә үзләренең йөрдәрен кадер итәләр, ныклап. Үзләре шуны әйтәләр. Без үзебезне суаш итеп ошо Башкортстанда танык диләр. Ана шул кот, мына ошо бөтәһе бергә кот дигән төшенсәне ала. Һәм ошо ердең котын әлеге мәлдә көсәйтү, активлаштыру, кайтару хатта. Һәм уның менән бәндәнең һөйләшә алу мөмкинлекләрен яңырту. Тимәк, ер безне ишетә, ер безне яһай дигән тәгълиматты, философияны көсәйтһәк, без бик зур көскә ия булабыз. Халыкка бик зур кәрәкле тәгълимат, кәрәкле философия бына ошо дөнья азып тузып барганда, бәй, һин ошо ердән туганһың, һин ошо ерде ишет, ярат, һәм һин үзеңдә бик зур куәт көс табаһың дигәнгә, халынган ошо ер котының асылы. Имселәр йыю, багымсылар, һылаусылар, тел теш кыркыусылар йыю, демәк улар хайлам кешеләр. Аллаһ Тәгалә биргән. Арзар апай, гафу итегез. Безнең хораулар нык күп. Бына былтыр аерым һиләр. Һава торышы һәм реклама тыңлап алайык та дәвам итәрбез. 295-92-72 безнең белән бергә калыгыз. Хәерле сәгатьтә, кадерле достар, шулай итеп, студиябызда кунакта филология фәннәре докторы, Салават Юлаев ордены кавалеры Розалия Әсфәндияр кызы Солтангәрәева. Әңгәмә бездә дәвам итәбез. Телефоныбыз хандар 295-92-72. Розалия апай, тукталып китәйек. Бына сараның максаты һәм кемдәр өчен бу оештырылган? Бердән кемдәр өчен дигәндә бөтен ил өчен, бөтен Башкортстан өчен, бөтен халкыбыз, ер һавыбызның иманлыгы өчен, ил ер һау тынычлыгы өчен, кот артһын, кот кайтһын өчен. Һәм кемдәр өчен дигәндә, онда һәммәһе килә ала. Кем иле өчен, ере өчен ошында махсус майданда килеп теләген әйтергә теләй, алгышын әйтергә теләй, килһен. Ысын йөрәген, максатын, үзенең рухилыгын күтәреп алып килһен. Бу майдандың төп үзәге ана шул имсе, багымсы безнең хайлам кешеләребез, бәндәләрнең сәламәтлеген ныгытырга үзләренең тормышын багышлаган кешеләр, улар әлбәттә ошо майдандың үзәге. Үзәге, рухи үзәге, күңел үзәге һәм дава бирү үзәге. Ян һәм тән тынычлыгын ала, көс бирә торган кешеләр йыела. Былтыр да улар бик күп йыелды. Былтыр Баймак районында үтә, быел Әбиәл районы. Былтыр Баймакта ла булды, Әбиәлдә лә булды. Без 2 көн булды. Баймакка без 2нче көнен сыктык, чөнки унда безнең изгеләребез Мәҗәвир хәзрәттең зияратына зиярат кылу кирәк ине. Мутлак һәм уннан зиярат кылгас, тагыла ризалыгын алгас, тагыла халык менән шулык эште башкардык. Быел бер көн барам, 2 көн. Бер көн бара. Быел Байым авылы янында, Әбиәлдә бер көн бара.
Һәм теләүсе бағымсылар, имсілер келе. Нисек итеп халқыма, бәндәләргә ярдам итә алам, мин ярдамымды бағышлайым дип ысын күңелдән киләләр. Ысын саф максаттан киләләр. Без барыбыз да беләбез әле без нинди ситуациялә яшәйбез. Рәсәй һәм Башкортстан нинди мәлдә, нинди политик ситуациялә яшәйбез. Ошо ситуациялә ошондый ярдам ифрат та кирәк. Ата-әсәләргә, әсәйҙәргә, улдарын көтүселәргә, һугыш яланына ебәргәндәргә ифрат та кирәк. Һәм ошо быелгы ер котының күбрәк максаты, күбрәк темаһы бына ошо якка юнәлгән, батырдарның, киткән батырдарның рухына тәҗим кылу, сәлам кылу безнең бик күп мәшһүр батырдарыбыз. Һәм быелгы, бүгенге 21-нче буаттагы башкорт батырдарына гына түгел, ил, ер, һыу батырдарына, Рәсәй батырдарына арналган теләктәрдә буласак. Һәм ошо темаларны күсәйтү өчен махсус юлларда буласак. Бuna bilomsa Razal Esfandiярны быелгы елда ер котының икенче тапкыр үткәрелә битендә багыслар килә, давылаучылар килә, тел ташкыркыусылар, табиптар, халык табиптары. Һәм улар билеүемсә кемдер бuna махсус хәрби операцияларда катнашкан, әлеге көндә элеккеләрендә булган ветерандар, һәм төрле яралар алып кайткан солдаттар, катнашучылар килә икән. Бuna халык табиптары уларды бушлай кабул итеп давалайдар, әйме, дөресме? Әйе. Ул үзенә күрә ярдам, ысын йөрәктән, ысын күңелдән әҗер талап итмәй торган ярдам. Әҗер дип әйтәм, чөнки бундай дава, бундай халат Аллаһ Тәгаләннән ул кешеләргә, хайлан гына кешеләргә үлсәп кенә бирелә. Һәм уның әҗере булырга тиеш. Ягъни күпме һин уга кайтарма бирә алаһың. Әмма ер котының бөтен максаты елына бер тапкыр ошондый рәвештә һин корбан биргәндәй, корбан салдырып алгандай, һинең ошо ярдамың да халыкка, һинең үзеңдән корбаның була. Үзеңдең һинең Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтлең һәм ихлас күңелдән ярдамың була. Ул аның бөеклеге һәм максатлыгы ошонда. Һәм ошоны аңлаган һәр багымсы, мин нимә эшләнем әле, нинди өлеш индерә алам, мин Аллаһ Тәгалә алдында ризалык, уның ризалыгын үтәгәнмен икән дигән үзенә һорау куярга тиеш. Һәм ошонда күмәртәләп ярдам итәргә килһә, уның тагыла асманда юлы асыла, табигый халәттәре асыласак, ни тиклем ихлас була багымсы, һәрбер сәсән, йырсы, курайсы һымак, шул тиклем уга тагыла күбрәк халәтле асылсак. Әйе, бына шундай һорау, ер коты тәйбез бит инде. Кот ул нимә ул һәм котты кайһы осракта кайтарырга мотлак һәм кайтарып буламы гомумән әйткәндә? Әлбиттә була. Мин бая гына әйттем инде, ердең дә, һауның да ияһе бар. Һәрбер хатта йорттың үзенең ияһе бар, азбарның үзенең ияһе бар, ердең үзенең ияһе бар. Һауның һәр нимәнең, һәр заттың, һәр сфераның үзенең ияһе бар. Кот дигәндә ул шул кадәр мәшһүр төшенсә, ул этнографияла кут дип әйтәләр без. Шул Казак, Кыргыз, Якут, Алтай, Каракалпак, Үзбәк, Тажик, Башкорт, Татар, бүтән халыкта ла кот күренеше, кот хатта лексемаһы бер. Уның төбе нимәлә? Ул эмбрион. Атай орлыгы, аңлайһығыз, ил орлыгы. Ул яшь, сырай, бәхет, куаныс, тормыш, көс, куәт, құдырет, бuna нимәләр генә алмай үзенә, ошо бәләкәй генә, бик матур, бик көсле һүз кот. Шуга күрә котлы бул диләр. Менә бүгенге тапшыру котлы булһын. Ул котлы булһын дигән һүз, димәк, без уның энергияһын, көсөн, матурлыгын арттырабыз, шунда кот арта. Котһыз кеше тибез. Әгәр дә уның ямһез сырайлы, һәр вакыт ниндидер негатив, һәр вакыт бер нәмәгә лә канәгать булмаган кеше котһыз була. Яки кыбараһы оскан, шул ук коты оскан диләр. Коты осты, кот кайтарайык дигәндәр инәйләр. Бuna кот кайтару дигәндә, кот кайтаралар, әйме, безнең фотла бар ине.
Кургаш менән котка күргәнең бармы? Күргәнем бар. Кайт котым, корайт котым. Әйе, һаудан килһәң, һаудан кайт. Уттан килһәң, уттан кайт. Аккош булып йөзеп кайт. Балык булып йөзеп кайт. Аккош булып осып кайт. Хайыр булып мөңрәп кайт. Айгыр булып кешнәп кайт. Кайт котым, корайт котым дип әйтә-әйтә ошо кешегә Аллаһ Тәгаләм ният кылдым котын кайтарырга тиде, коргаш иретә. Шул кургаш ире менә без теләк утырабыз Бұл алгыш. Бұл алгыш теләйбез, әйе. Алгыш теләп утырабыз. Менә бунһы табан кырган юла ашы, корбан ашы ул кабул ителергә тиеш һәм булырга тиеш, уның бөтен тәртибе. Алгыш алу юлаһын күрһәттек бит инде. Һәм үткәргән һәм матур итеп шундай күп һораудар да булды былтыр, ала сайттарда ла күп яздылар. Һәм уның төзелешен кайдан өйрәндегез һәм кемдән? Түңәрәк корып бит инде. Түңәрәк безнең башкортта гына түгел. Бuna кот кайтару булды бу. Әйе. Түңәрәк үзенең әйтелеше буенча Тәңре хүзенә якын. Ягъни түңәрәк тә торып кеше бүтән бер урын барлыкка китерә. Бер актив, бер энергия менән тулышкан урынды булдыра. Кулга кул тотынышып. Өйрелеп йөри. Хау булганда ла энергия була, әйбит. Хау акканда ла энергия була. Әйләнү ул үзе тудырусы көскә ия, тудырусы, булдырусы көскә ия. Шуңа күрә түңәрәк әйләнү ул хатта неолит мәлендәге мәмрияләрдә лә бар. Түңәрәк йөреп кешеләр кояшка эндәшкән, айга эндәшкән. Һәм бына ошо модельдең искитмәле көсе, искитмәле 21-нче буатта ла һаман да хакланып килүе ни турында һөйләй. Уның мәшһүр көсен кеше аңлай. Ошо мәшһүр көсе ул аның кәйфе күтәрелә. Ул коллектив менән берләшә. Үзен бұл дөньяла яңгызлыктан көз арта. Яңгыз түгел, минең иптәшләрем бар ди. Һәм ошында уның көсе кудрәте арта. Эмоция ныгый, йөрәк, кан йөрелешләре һәйбәтләнә. Ул түңәрәкте күпме тапкыр йөртә. Мин яйләүдә үк башлагайным Гафури районында балалар менән. Уга инде бер 20 ел. Әйдәгез балалар, ана шул булһын дип теләк теләтеп йөртә башлагайным. Ул әле башкортса белмәгән балалар да шунда шул кадәр охшаткайнлар. Ул түңәрәк ул бер башкортта гына түгел. Бездә түңәрәк дип аталһа, якуттарда асуаха әйтиләр. Маридардың үзләренең түңәрәге бар, оныттым. Калмыктарның үзенең, Алтайдардың түңәрәге бар. Ягъни һәр халык ул түңәрәк моделе һәр бер халыкка интернационал дип әйтәм дә, иң төп модель кешеләрне берләштерү һәм югары көстәргә мөрәҗәгать итү. Һәм ошо көсте үзеңә алып, ошо ердең котын арттыру, бүтән ердең көсен кайтару, башкорт еренең көсен кайтару кирәк дип саныйм. Чөнки безнең башкорттың аңына, тәгълиматына хаймаган күренеш ерде хату. Ул уның аңын нык бозды, уның бозманы хәвефкә индерде. Нык хәвефләнде халык. Нисек инде ул? Бәндә уны тудырмаган, ул уланың эшләп яһаган стихия түгел. Нишләп уны хата ала ул? Бына ошо һорау нык каршылык уятты. Һәм ошо мәлдә димәк без ергә эндәшмәгәнбез, ерде яратмаганбыз, ерде ишеттүдән арынганбыз. Бына ошо тәгълимат башкортта кайтырга тиеш. Ул заманса кайтырга тиеш. Хату бәлки үзенсә кирәктер, әмма кешелә ер тойгыһы, башкортта туган ер тойгыһы, бына монда хатта һин ереңде ярат, шулай дип әйтергә лә кирәкми. Патриотизм монда үзеннән үзе тәрбияләнә. Мин халыкты улар ултыра, ергә теләк теләй, ер әсәм гафу ит мине, ер әсәм мине гафу ит, хаткан, йыккан, бысраткан өчен. Кешеләр хатта илай ине анда. Әллә ниткән һүзләр дә әйтмәйбез. Кеше шунда ук тоя башлай, бәймин ысынлап та ер балаһы бит, ысынлап та. Ашаганым ошунан, яшәгәнем ошунан. Атамдың, инәемдең һөяге ошунда ята. Мин ошунда басып йөрим, миңа ошунан иген килә. Нишләп мин был ер менән ысынлап та һөйләшмәгәнмен икән? Бына инәйләр килеп миңа хайпап, илап ошуны әйтәләр. Ягъни табигать тәгълиматынан, табигать диненнән бер халыкты ла айырырга ярамай. Һәм ер коты
Майданның ана шул искитмәле парадигмаль дип әйтәм хатта. Гениаль идеялар бына ошы ерді яратуды көсәйтһәк, ер кадерен көсәйтһәк, һәм ошы ер янында біз кешеләрнең янын тәнен давалаһак, без матур мәктәп, бик кәрәкле мәктәп асасакбыз. Ул һәр вакыт бер тәгълимат бүтә, икенче ямгыять, икенче спиральгә күсә, һәм бында бер нинди дә мәҗүсилек, кырагайлык юк. Hiç de yakında kilmey bu nimelerge. Çünkü Başkurt eğer de tabiat balaha bulmaha, ol ana kadar kırılıştan, ana kadar kıyratılılardan hon isen kalmasını. Başkurt'ta tabiat kutkara, tabiat'ı yaratabiliyor. Tabiat'ka endeşe buluyor. Havaga, havaga, kuyaşka, ayga her vakit endeşken bitul. Hüleşken bitulanın menen. Хәзерге 21-нче буат кеше һөйләшәме? Ай күрдем аман менән, куйным тулы иман менән, бала сагаларым менән. Эй Ходаем, ошо айды үткәр иман менән дип эндәшәбезме? Бына Юк. Бұл әле әйтүгез тулы ай күргән вакытта әйтелә торган һүз. Юк, ай күрдем аман менән, куйным тулы иман менән. Айдың ак урайы кас кына, кашмак кына. Ай тулы вакытта күрәсез эндәшәт. Ай тулганда, бана кызлар бында булганда әйтәм, ай тулганда тәдәрә төбенә һау куела, шул айдың нуры шунда йыела, шуның менән сәс, бит, юына, һылу булаһың айдай. Тулган айдай тулы бәхет бир, 3 тапкыр әйтелә. Ода карага ярамай тулы айга. Тулган айдай тулы бәхет, тулган айдай тулы бәхет, тулган айдай тулы бәхет бир Аллам дип әйтелә. Тулы ай ул без беләбез, ул кешенең нык нейен ала. Энергияһын алаймы? Шуңа күрә уга самалап кына карагыз диләр, самалап кына. Теге ай кая һинең тәтәең, менә минең тәтәем дип әйтүдә шул ай менән һөйләшү. Ай алып китә һинең сөйәлдәреңне, артык сөйәлдәрде. Ягъни Ярай үзебезнең менә ер хотына әйләнеп кайтайбыз. Максаттарын әйттегез. Былтыр Баймак һәм Әбиәлдә үтте. Быел Әбиәлдә үтә. Былтырга сакырылган кунактар, катнашучылар быел да киләме? Әлбәттә. Уларның менә Гөлфиянең һораган теләге бар. Нисә яшь? Нимә дип һораган? Нисә иң кесе яшьтәге катнашучы һәм иң олыгына нисә яшь? Былтыр бына булдылар. Бармы инде статистика? Статистика юк һәм кәрәк тә дип танымайм, чөнки ул табигый майдан. Онда өлкән инеләр бик бернисә булды, өлкәндәр. Бәләкәй балаларын җитәкләп алып килгән олышәйләр булды. Шулар Bugün şular kübrek bulhanın etim. Okuwçylar şunu bilirge tiyиш, şunda katnaşırga tiyиш. Şu algış etkende yaşlar kübrek bulhan. Bana mında äli kübregin apaylar ineyder. Balalar ular da bit qasandır belekey bulgandar. Ular da äli bilmeyler indi bu yılanı bey bit mına isibizge düştü diýler. Ana haraw buldu haludың. Qaydan yazıp aldığım. Men onu birtüklep yedim halaw. Birtüklep. Çünkü ana 36-37 yıllarda nık kıyratıla bizden kıymetlerimiz. Sibir kite mullalarımız, ilap zar kite bizden bağımsılarımız, imsilerimiz, karagaylı kılları deyip ularda hürgünge yiberler. Hem elbette bol kıyrala. Hadir biz şunu tirgidemiz. Ol bir kasanda ölmey halı katırından. İnsiler, bağımsılar her vakit bulgan hem bulasak. Медицинаның килеп сыкканына күпме, кешелектең килеп сыкканына күпме? Үҙегеҙ ҡарағыҙ. Шуға күрә мин һис тә ҡаршы килмәйбеҙ. Беҙҙең быйылғы байрамға шулай уҡ махсус медицина белгестәре лә килә. Профессордар килә, врачтар килә, йөрәк дауалаусы, үпкәл дауалаусы киләләр. Тимәк, бына халык табиптары менән инде уҡып сыҡҡан табиптар аралаша, уртаҡ фекергә килделәр. Бына табиптар тураһында әйтеп, махсус белемдәре булган. Халык табиптарын ҡайҙан табаһығыҙ? Нисек саҡыраһығыҙ? Бараһыла киләме? Килергә теләктәре бармы? Әллә йәшеренеп ҡалыусылар да бармы? Барыһыла мин баяғына әйттем, әгә мин хатта өндәнем килегеҙ дип. Һеҙҙең үҙегеҙҙең сәләмегеҙ Аллаһ Тәғәлә алдында һеҙгә Хоҙай биргән бүләк өсөн үҙе бер әжер булыр дип тә әйттем. Бөтәһе лә килеп тә бөтмәй. Сөнки ул үтә лә серле, үтә лә камерный дип әйтәйем икән, үҙеңә генә ҡағылған донъя. Теге яки был ауырыу үҙенең ауырыуы шаһиттар теләмәҫ ине. Мәҫәлән, ул матур гына бер урында, аулаҡ урында гына күренергә, бағынырға ярата. Йәшерен урында хатта. Әлбиттә, уның йолаһы бар, үҙенең тылсымы бар, үҙенең урыны бар. Һәр бер йоланың. Һәм шифаһы ла бар. Шифаһы ла бар, әлбиттә. Уның ышанысы ла бағымсыға икенсе төрлө була.
Шуға күрә, әлбиттә, килмәүселәр дә бар. Ул килмәүселәрҙең сәбәбе, мин әле үҙемдең һәләтемде ул тиклем күрһәтәһем килмәй. Мин ул тиклем масштабҡа сығаһым килмәй. Өлгөрмәгәнмен дип әйтеүселәр бар. Әйтеүҙәре мөмкин, һәм икенсе яҡтан, әле үҙенең һәләтен, бына ошолай, теге түгел, дауаланыусы ихтирам итеп, уны тик үҙенең ауылында ҡайҙалыр ҡабул итергә генә әҙерлеге, күңел әҙерлеге бар. Теге масштаблы итеп, уны әйләндермәйем тип уйлайлар. Ҡайһы берҙәр уйлайлар, мин ул шоуҙа ҡатнашмайым. Һәр бер әйберҙең яҡшы яғы бар, яман яғы бар. Һәр бер нимәлә яҡшы яҡты күреп, уны күбәйтергә кәрәк. Ул ошо глобаль заманда глобаль алымдар кәрәк. Һәм ҡасандыр микромир тип әйтәйем, аулаҡ ҡына урында дауа итә торған атмосфера хәҙер ошондай масштаблыҡҡа күсергә тейеш. Глобаль күҙгәрештәргә ҡарата, глобаль кешенең аҙғынлығына ҡарата беҙ глобаль рәүештә ошолайтып сығырға тейешбеҙ. Бына уның бөтөн мәсьәләһе ошо. Әгәр ҙә һин глобаль рәүештә ысынлаптай кешелеккә, халҡыңа, башҡортоңа, ереңә ярҙам итәм тиһеңкән, кил. Һәләтеңне күтәр ҙә кил. Кемгә ярҙам итә алаһың? Бер кеше менән, икенсе кеше менән, күҙегүҙән, телдән, тештән ярҙам итә алаһың икән, һинең меңләтә сауабың артағын. Розалия апай, булғаны бармы шундай хәлдәр, бына кешегә табиптар әйтә, операция мотлаҡ рәүештә кәрәк дип, ә кеше имсегә, бәлки бағыусыға барып, ул бағымсыға барып, ауырыуҙан ҡотолған осраҡтар. Аҙым һайын. Аҙым һайын. Аҙым һайын. Бының менән мин һис тә рәсми медицинаны кәмһетмәйем. Һис тә. Ибн Сина ла әйткән. Бөтөнләй бар дауаларҙы үтеп, бар аңлаусыларҙы, аңлаусы тип әйтәм, посвященные тип атала. Уларҙы үткәс тә ярҙам булмаһа, тимәк, бысаҡты шул ваҡытта ғына тигеҙергә мөмкин тигән Ибн Сина ла. Беҙҙең, шулай уҡ беҙҙең әлеге тиҙлек заманында, әлбиттә, врачтар ҡайһы саҡта тиҙерәк бәлки дауаға дусар булалар. Һәр бер ауырҙың йәне бар, рухы бар, сәбәп һәм һөҙөмтәләр бәйләнеше бар. Ана шул сәбәп һәм һөҙөмтәләрҙе имсе, бағымсы күрә, аңлай, ала, ҡулы менән, тыны менән, күңеле менән, бер ай буйы, 2 ай буйы, бер нисә сеанс үткәрә, һәм кешенең дөйөм донъяһы рәтләнә. Шулай булғас, теге ауырыу ҙа унан китә. Ҡаса. Бына минең һорауым бар. Тимәк, 15 шәмбе көндө иртәнге сәлә башлана. 11-дә башлана. Иртәнге 11-дә Бәлил районы, Байым ауылында 11-дән сәхәтен барасаҡ. Уны әйтеү ҡыйын, һәр хәлдә ҡорбан ашы сәғәт 3-тән һуң булырға тейеш түгел. Ҡорбан салына шулай. Әлбиттә, бар йоланы үтәйбеҙ, нисек кәрәк шулай үтәйбеҙ. Аҙан әйтеү муллаларҙан беҙҙең бик саф күңелле, бик йөрәкле, бик рухлы мулла абыстайҙарыбыҙ бар. Улар аҙанынан башлана, барыһы. Уларҙың фатиха уҡыуынан башлана. Алғыш әйтеүҙә фатиха менән була. Шуға күрә мин уйлайым, был ныҡ кәрәкле, файҙалы, аҡыл менән уйланып эшләнгән эш. Мына әйтәм бит, мин ошо ниләрҙе, башҡорттоң ошо юлаһын бөртөкләп йыйҙым. Ул мин генә түгел, Фирҙәүс Нәжимә мәсәлән, им-том китаптарын әйе. Розалия Сандияровна, ысынлап, һеҙҙең менән һөйләшеү шул тиклем файҙалы, күңелле, мәғлүмәти. Әгәр ҡарға ҡатнашырға теләйһегеҙ, 15-е килегеҙ Әбйәл районы Байым ауылына, барыһына шаһит булырһығыҙ. Ул рәхмәт килеүегеҙ өсөн. Үҙегеҙ ҙә килегеҙ. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Киләһе осрашыуҙарға тиклем, ҡәҙерле дуҫтар.